Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан габдуху ва расулух. Дәресебезне дәвам итәбез. Без сезнең белән үткән дәрестә мирас малының яртысын алучыларны уздык, шулай бит? Әйтеп бирә аласызмы барысын да? Мирас малын кабатлап узабыз кыскача гына, әйме? Мирас малын яртысын алучылар ничә кеше барлыгы? Барлыгы 5 кеше. Әйдәгез, беренчесе. Әйе, мәетнең ире, икенчесе. Мәетнең кызы, өченчесе. Улының кызы. Дәфтәргә карамыйча гына. Улының кызы, аннары. Бертуган апасы, бишенче. Әтисеннән булган апасы, әйе. Ничек була инде ул? Кем була ансы? Единокровный. Әйе. Единокровный әтисеннән булгач, единокровный апасы. Ярар, кыскача гына. Ире мирас малының яртысын алу өчен ничә шарт бар? Бер шарт. Менә белә, беләсез бит, сорагач беләсез. Бер шарт. Нинди шарт? Үлгән хатынының баласы булмаган очракта яртысын ала, шулай бит? Әйе. Хатыны, хатынының үзенең башка никахтан баласы булса да, бу ирдән булса да, шулай бит? Бик җиңел, шулаймы истә калдырырга? Беренчесе бик җиңел, бер генә шарт. Икенчесе, икенче шарт, ә, икенче кеше кызы. Кызы шулай ук ярты малны ала ала, мәсәлән, әтисеннән калган э, яки әнисеннән калган малны. Үзе генә булса, ике шарт белән әй бит. Үзе генә булса, ничек була ул үзе генә булса? Әйе, мошәрикә дип өйрәндек. Мошәрикәсе, ягъни үзе белән бер туган ны булмаса, ягъни кыз кардәше булмаса, бер туганы. Икенчесе Могассибе булмаса, әйе, могассиб. Могассиб дигәч, без кемне күз алдында тотабыз? Әйе, аның белән бер туган абыйсы яки энесе була инде, шулай бит? Булды, икесе белән дә, икенчесе белән дә булды. Өченчесе, өченче кем? Улының кызы шулай ук ярты мәетнең ярты малын алырга лаеклы өч шарт белән. Теге кызындагы шартның икесен алабыз да, тагын өченчене кушабыз. Кем була ул? Мәетнең балалары, ягъни шушы оныктан дәрәҗә буенча өстәрәк булган. Әйе. Мәсәлән, кыз ярты малын ала ала, әгәр дә, димәк, шушы мәетнең улы яки кызы булмаса. Шулай бит? Әйе, бусы, бусы белән дә э, разбираться иттек, аңлашылды. Дүртенчесе, бер туган апасы ярты малны ала. Ничә шарт белән? Дүрт шарт белән ала. Дүрт шарт белән. Нинди шарт? Хәзер теге улының, әйе, улының кызы өч шарт белән ала бит инде. Шуңарга тагын бер генә шартны өстибез, шул ук шартлар кала. Дүртенчесе нинди була? Мәет, мәетнең, әйе, әтисе яки бабасы булмаса, ир затыннан, шулай бит? Әйе, асылы дип әйтте, аңлашылды. Менә бит, субханалла, сез бар инде гарәпчәләрен дә беләсез, мугасыйбны да беләсез, мошәрикәне дә беләсез. Әйе, гел шуны әйтеп йөрисезме? Әйе, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә э, зиһеннәребезне тел ачкычларын бирсен Аллаһ Тәгалә. Файдалы гыйлемнәр бирсен. Бишенчесе калды. Әтисе, әтисеннән булган апасы шулай ук мәеттән калган ярты малны ала. Ничә шарт белән? Биш шарт белән. Монда югалып калырга түгел, теге өстән өстәге шартларга тагы берне генә кушабыз да, нәрсә була? Биш була. Мәетнең бер туган апалары яки бер туган абыйлары булмаган очракта, әйе, димәк, шушындый шартлар үтәлсә, болар бу шулай ук ярты малны ала ала дигән сүз. Аңлашылдымы? Әгәр дә инде аңлашылмаса инде тагы сорарга мөмкин. Ләкин без икенче баскычка күчәр өчен инде бер баскычны яхшылап ныгытырга тиеш булабыз. Ягъни менә шушы шушылай сораулар биргән вакытта инде ул әлбәттә аңлашыла һәм яхшылап тагын катырак истә кала бит. Бүген җәмәгать фарызларның фарызларның икенчесенә күчәбез. Ул яшел белән язган күренәме? Дүрттән бере. Менә, җәмәгать, менә монда ясап куелган бер түгәрәк. Ягъни алыйк моны мирасның пирогы дип, пирог. Пирогны бүләләр бит инде, шулай бит? Пирогны бит тигез иттереп бүләргә ярамый, шулаймы? Анда сигездән бере дигән, дүрттән бере дигән, яртысы дигән, алтыдан бере дигән, шулай бит? Шуңа күрә дөрес иттереп, менә монда мирасның дүрттән берен алучылар, менә дүрткә бүленгән, шуның бер өлешен алучылар, язып куегыз, алар ике кеше, алар ике кеше. Мирасның, мәеттән калган мирасның дүрттән берен алучылар, алар ике кеше. Менә алар. Беренчесе аның ире, мәетнең ире, икенчесе мәетнең хатыны. Мәетнең хатыны. Болар икесе бергә туры килә алмый бит инде, шулай бит? Икесе дә үлгән очракта бер-берсеннән мирас ала алмыйлар. Димәк, монда без аңларга тиешлебез. Мирас малының дүрттән берен алучылар, алар яки ир, яки ире, яки инде хатыны була. Шарт. Икесенең дә икесенең дә бер шарт, берәр шарт. Беренчесе язабыз инде болай. Ире малның дүрттән берен ала. Ире мәетнең, димәк, бу очракта мәет хатын. Шулай бит. Аның ире кала. Шушы ир хатыныннан калган малның дүрттән берен ала бер шарт белән. Әгәр хатынының балалары булса. Әйе, бусы аңлашыла инде бит. Менә хәзер карагыз. Без бит инде яртысыннан башладык, әйме, теге дәрестә. Анда беренче кем ала иде? Беренче кем ала иде ярты малны? Ире, әй бит. Карагыз, берсе хәзер берсен икенчесе белән чагыштырып карасаң, анда бит нинди шарт иде? Хатынының балалары булмаса. Монда ире малның дүрттән берен ала, киресенчә, хатынының балалары булмаса. Ә, хатынының балалары булса. Әйе, хатынының балалары булган очракта малның дүрттән берен ала, яртысыннан күчә дүрттән беренә. Аңлашылды? Бүтән шарт юк. Әйе. Ир нинди нәрсә белән ала? Мугассиб булып аламы, фарыз булып аламы? Фарыз булып ала. Бу билгеләнгән Коръән аяте буенча фәләкумур рубу мимма таракин ди Аллаһ Тәгалә. Хатыннарыгыз калдырган малның сезгә дүрттән бере тия ди, ин ләм ин ләм якун ләкум ләһунна валад, ин ләм ин Ин кәнә ләһуннә вәләд, әгәр дә аларның балалары булса, сезгә малның ди дүрттән бер тия ди. Бусы аңлашылды бит. Мәсәлән, монда мәсәлән, менә бу мисалга карагыз. Игътибар. Игътибар. Менә монда мисал. Арттагы рәтләргә күренәме? Менә монда ире, хатыны үлгән. Ире малның дүрттән берен ала. Малның дүрттән берен ала. Ни өчен? Чөнки хатынының балалары бар. Менә бер, менә монда улы дип язган, әйме? Улы. Улы дүрттән, э, ире дүрттән берен ала. Монда иң зур сан, знаменатель, иң зур сан дүртле, менә монда тора өсткә куябыз. Дүртне дүрткә бүләбез дә иренә бер өлеш була. Дүрттән берне алгач, өч өлеш калаймы? Өч өлеш кала. Димәк, улына өч өлеш. Әйе, улына өч өлеш кала. Менә бу улы кем була? Гарәпчә. Мугассиб. Әйе, мугассиб. Мугассиб, ягъни калганын алучы. Хәзер улына күрәсезме? Калганы. Менә монда бу мәсьәләдә, әй бит, ире дигән мәетнең ире һәм бер улы бар. Димәк, монда бүтән бер кеше дә юк, э, бүтән кешеләрне кушарга кирәкми дә. Шуны дөрес аңларга кирәк. Димәк, монда бүтән кеше юк мирас алырлык. Һәм калганын, калган өч өлешне менә хәзер карагыз. Менә бу бер өлеш кемгә булды? Иргә. Иргә булды. Ни өчен, ни өчен иргә дүрттән бере тиде? Юк, юк. Ни өчен дүрттән бере тиде? Ник яртысы түгел? Баласы булганга, димәк, баласы булганга күрә, мәет э, иргә дүрттән бере тиде. Ә менә калганы өч өлеше, менә болары. Болары кемгә була? Әйе, малаена була. Малаена иң күбесе. Аңлашылдымы? Булды. Бу сораулар юктыр инде монарга. Әйе. Әйе. Ике малай булса, икесе алып калган малны, шушы калган малны урталай бүләләр, тигез иттереп. Аңлашылдымы? Әйе, өч өлешне берәр ярым була инде. Малай да, кыз да булса? Юк, давай алга таба китмик. Балалары булса дигән Әйе. Әйе. Әйе, балалары булса. Менә хәзер монда улымы, улының тагы бер улы бармы, тагын бер кызы бармы, иренә барыбер дүрттән бере тия. Әй, аңлашылды? Бер генә баласы булса да, иргә хатыныннан калган малның дүрттән бере тия. Дальше китмибез. Улы булса, кызы булса дип алга таба башны чуалтмыйбыз. Без сөйләштек, рәттән барабыз дип. Аңлашылдыган? Бусы аңлашылгандыр бит. Все, булды. Кебек? Ә ничек аңлашылмаска мөмкин? Монда бит бигрәк җиңел бит бусы. Әгәр дә, мәсәлән, алсак без теге үткән дәреснең малның яртысын кемнәр ала? Бер туган апасын алсак мәетнең. Анда дүрт шарт диясең дә, о, субханалла, дүрт шарт өйрәнергә, моны истә калдырырга дип әйтеп, әзрәк каушап калыр идек. Ә монда бит бер генә. Монда бер, бер генә. Бер кыз булса да шул калган өченче була инде кыз. Э, монда бер генә әйберне карыйбыз. Дүрттән берен, дүрттән берен карыйбыз. Кайсы очракта улына, э, улы каламы, кызы каламы? Димәк, балалары булды. Димәк, ир кешегә дүрттән бере тиде. Шуны истә калдырабыз. Бетте. Яме? Аннары соң кызы булса, ни, малае булса, ике малай булса дигән ниләр сораулар бирмибез. Чөнки баш чуалып китүе мөмкин. Рәттән барабыз. Димәк, дүрттән берен алыр өчен шартлар үтәлде бу очракта. Хатыны үлде, хатынының малы калды, күпмедер. Э, хатынының баласы бар, менә бу очракта бер улы бар, әй бит. Ике улы булса да, өч улы булса да, дүрт улы булса да, биш улы булса да, ире ала малның дүрттән берен. Аңлашылды? Ун баласы булса да, 15 баласы булса да. Була бит шул. Әйе. Ире ала хатыныннан калган малның дүрттән бер өлешен. Чөнки хатынының баласы бар яки балалары бар. Все, булды, бетте. Бу очракта баш сан дүртле, дүртне дүрткә бүлгәч бер, бер өлеш иргә, бер өлеш иргә менә бу дүрттән бере, һәм калган өч өлеше улына тия. Все, булды, бетте. Аңлашылды? Все. Хәзер күчәбез икенче, икенче кеше. Ул кем ул икенче кеше? Малның дүрттән берен ала торган хатыны. Язып куегыз, хатыны иреннән калган малның дүрттән берен ала. Кайсы очракта? Бер шарт, шулай ук бер шарт. Бусы инде җәмәгать, бусы киресенчә, бусы киресенчә. Иренең балалары булмаса, иренең балалары булмаса, дүрттән бер өлешне ала. Киресенчә. Чөнки, чөнки хатын иреннән калса, мәсәлән, ире үлде, хатын калды. Балалары бар. Балалары булган булса, хатын сигездән берен ала. Дүрттән береннән балалары аны ягъни кысрыклый. Сигездән бере. Ягъни үлгән ирнең хатыны дүрттән берен ала бер шарт белән, иренең балалары булмаган очракта. Иренең балалары булмаган очракта дүрттән берен ала. Менә нәкъ шул, менә бу нәкъ шул дүрттән берен ала. Аны инде теге әзрәк җәя эченә үзегез өчен генә язып куйсагыз була. Балалары булса, бер бала бар монда, икеме, унмы, унбишме, ул вакытта хатын сигездән берен ала. Сигездән берен. Менә бу безнең алдагы тема, алдагы тема. Ансы инде шунда ук сез язып куярга мөмкинсез. Сигездән бере ул фарыз бит инде. Фарыз. Фарыз буенча хатын ала. Гомумән, ул санны, ул өлешне, ул доляны хатын гына ала. Бетте, бүтән бер кеше дә алмый. Әйе, сигездән берен только хатын гына ала. Без моны бетерик әле баштан, яме? Аннары сигездән беренә күчәрбез, өченче фарызга күчәбез инде. Бу бит безнең икенче фарыз. Шулай. Без уздык яртысын. Әйе, икедән берен уздык. Бүген хәзер алабыз дүрттән берен. Бәлки шул ук дәрескә кертеп җибәрербез сигездән берен дә. Чөнки анда бит инде авыр түгел, шулай бит. Вот. Ярар, менә мисал. Монда мисал. Менә бу мисал. Мисал бу, беләсезме, мисал бу мәсьәлә. Бу мәсьәлә, задача. Менә гарәпчә әйтелә аслул мәсьәлә дип. Аслул мәсьәлә. Асыл нәрсә ул асыл? Асыл главный не, знаменатель. Значимое число. Аңлашылдымы? Менә монда хәзер хатыны дүрттән берен ала. Һәм монда карыйбыз, аска карыйбыз. Мәетнең кем калган? Бер, бер туган абыйсы калган. Ана карагыз, монда. Бер туган абыйсы калган. Мәетнең балалары бармы монда? Кызлары да юк, уллары да юк. Яхшылап карагыз. Димәк, монда мирас алучылар, монда теге кемнедер кысрыклап, бар кит моннан дип әйтеп куып чыгармаганнар. Димәк, монда мирас алучылар менә шулар гына. Монда мирас алучылар шулар гына. Хатыны шарт буенча, шарт, условие, ирен, иренең балалары юк, иренең балалары юк. Димәк, шуның өчен хатыны иреннән калган малның дүрттән берен ала. Менә дүрттән берен алды. Менә знаменатель монда. Менә шушы баш санны бүләргә кирәк. Дүртнең үзенә бүләсең дә бер. Бер. Бер өлеш хатынга. Хәзер мәетнең бер туган абыйсы бар. Калган бер туган абыйсы бар. Ул кем була? Ул була инде мугассиб, калганын алучы. Менә монда К хәрефе торамы? Ул калганын алучы дигән сүз. Менә мондагы шикелле, ул калган өлешне бөтенесен үзенә ала. Дүрттән бер өлеше хатынына, дүрттән өч өлеше бер туган абыйсына. Өч өлешне менә шулай иттереп абыйсы ала. Бу мәетнең мугассиб. Бу мугассиб, ягъни абыйсы фарыз буенча ал, алмый бит инде, шулай бит? Мәетнең абыйсы фарыз буенча алмый. Фарыз буенча алмагач, ул була мугассиб. Мугассиб калганын алучы. Әле без, Аллаһ теләсә, киләсе дәресләрдә мугассиб, э, анда өч төрлегә бүленә мугассиб. Шушыларны аерым-аерым узарга кирәк, яме? Э, аны истә тотарга кирәк. Без бер-берсе өстенә имибез, кучаларга имибез, кучаларга имибез. Әкрен генә по порядку менә шулай тәртип белән әкрен генә барырга кирәк. Һәм менә сез шушы икенче дәресне менә хәзер уздык. Э, икенче дәресне уздык. Э, сез хәзер беренче дәрес белән икенче дәресне бергә яхшылап баштан берсен яхшылап үзләштерергә, аннан соң икенчесен яхшылап үзләштерергә кирәк. Бурыч шушындый безнең өстебездә. Бу башны эшләтергә бик нык ярдәм итә. Һәм аннан соң инде туганнарыбызны барларга. Менә шушы мирас алу өчен бит инде барлыгы яздык 25 варис, анда хуҗа белән хуҗабикәне аласың да, алар бит инде юк хәзерге заманда. 23 кеше, менә барлап, менә синең туганнарың. Син инде теге мирасны бүлер өчен түгел ул. Э, мирасны бүлә башламый, чөнки аның шартлары бар. Анда баштан мәет ул үләргә тиеш. Менә кайбер кешеләр, әй бит, әле кеше үлмәгән, әй бит, аның малын бүләләр. Ишеткәнегез бармы? Әйе. Э, малны әле ул кеше, ә ул әби исән. Ул әби исән, ул әбинең э, исән вакытта балалары бүлә. Мәет әле кеше үлмәс борын мәетнең малын бүләргә ярамый. Ике шарт. Ул мәет булырга тиеш. Яздык бит инде. Каядыр китеп югалган булса да, аның үлгән хәбәре килергә тиеш, достоверный. Яки ул суд карары буенча үлгән дип хөкем карары чыгарылса, ул вакытта бүләргә була. Яки күз каршыңда үлә инде. Әле анарга да свидетельство о смерти бирәләр. Шулай бит? Болай гына түгел. Бәлки үлмәгәндер ул. Бәлки, әйе, мирас алыр өчен бәлки үлгән дип чыгар әйткәннәрдер дә, мирас малын бүләрләр аннарсын. Шуңа күрә һәм инде аннары икенче шарты бар, варисларның булуы. Варисларның булуы бар. Э, булуы кирәк мирасны бүлер өчен. Ул вакытта да бүленми әле ул. Э, хәзер монда без бит инде хатын хатыны турында сөйләшәбез. Мәетнең э, хәзер ике хатыны бар ди. Ул бәлки сәеррәк тоелырга мөмкин, ләкин э, җәмәгать менә э, Коръәндә, Ниса сүрәсендә әйтелгән икән, рөхсәт ителгән ирләргә э, икенче хатын алырга, өченчене яки дүртенчене. Дүрт лимит. Дүрт лимит. Әйе. Ярар, хәзер монда күз алдына китерик, мәетнең ике ике хатыны, ике хатыны. Вот. Менә шуңа күрә шуны да белергә кирәк. Ике булсын, өч булсын, дүрт булсын. Алар ба, барысы да бергә дүрттән берен алалар. Аңлашылдымы? Әйе. Бәлки анда теге туганнарыгыз арасында берничә хатынлы кешеләр бардыр, шуның өчен аларга әйтегез. Барыбер дүрттән бер генә эләгә. Әйе, барыбер сезгә дүрттән бере генә эләгә дип әйтеп куегыз шулай. Әйе, монда һәрберсен, ә? Ир үлде дә бит, хатыны калды. Хатыны калды, ул бит инде шул йортта тора. Балалары, ә ул соң, ул ир үлүгә алырга бу нине бүлеп бирергә тиешме, бу доляны? Әйе. Әйе. Үзенең йортына бара, ул например нәрсә бүлеп бирә ала бу? Ну, нәрсәсе калган, ирнең нәрсәсе бар? Малы, анда машинасы, гаражы, терлекләре, кыйммәтле кәгазьләре, акцияләре. Кассадагы акчасы. Кассадагы акчасы. Юк, хатын белән икесенеке бергә бит ул. Юк, хатынның икесенеке белән бергә булмый инде ул. Хатынның үзенеке булырга мөмкин. Э, иренең үзенеке. Менә шушы. Юк, юк, юк. Ирнең Юк, алай түгел монда. Ул бергә яшәгән вакытта э, ире ул аны тәэмин итеп торырга тиеш. Ләкин ире хәзер үлде, хәзер инде хатыны аның малын ала. Дүрттән берен. Балалары булса. Э, балалары балалар булмаса. Балалары булса сигездән берен ала. Монда инде карыйсың, бу ирнең өлеше менә бу. Ирнең өлешеннән алабыз. Уртак э, мал түгел. Уртак мал түгел. Иреннән иреннән калган малның дүрттән берен хатыны ала. Хатыны, икенче хатыны икенче квартирада тора. Өченчесе өченче квартирада тора. Шул аерым-аерым була бит инде, улай бит. Ләкин алар барысы да шул бер доляны бүлешәләр. Әйе, менә шушы бер доляны алалар да, менә шушы дүрттән берен алалар да, хатыннар үзара бүлешәләр шушыны. Менә шул. Ул дүрттән бере дә байтак сумма. Байтак сумма. Мәсәлән, дүрттән бере бай ир булса, мәсәлән, анда әйтик, 400 мең ди, мәсәлән, 400 мең дип әйтик, дүрттән бере, әй бит. Ике хатыны ди, ике хатыны, 200 мең була икесенә. Шуңа күрә моны белергә кирәк. Ә абыйсы шул ук доляны ала. Абыйсы шул ук доляны ала. Монда бит аның хатыннары күп дип әйтеп, ул үзенең долясын алырга бирми. Ә ничек ул 200 Аңлашылды. мең була? Ә? Ничек? Ике хатын бар. Юк, без бит инде монда пример гына китердек. Пример гына китердек без монда. Без инде бүгенге дәрестә мал бүлә башлыйбыз дип уйламагыз. Мал бүлә башламыйбыз. Без просто менә хәзер нәрсәне беләбез? Әйе, теорияне. Ире дүрттән берен ала, хатыны да дүрттән берен ала. Икесе дә бер шарт белән. Шулай бит? Икесе дә бер шарт белән. Ире хатыны үлгәннән соң үзара үзара сөйләшеп утырмагыз инде. Хатыны, ә, ире, хатыны үлде, ире хатыныннан калган малның дүрттән берен ала, әгәр дә хатынының балалары булса. Шулаймы? Менә бетте булды. Бетте, бетте, все. Әйе. Хатыны иреннән калган малның дүрттән берен ала, әгәр дә аның балалары булмаса. Булдымы? Бетте. Все. Менә шуның белән бу дәрес, менә бу өлеш тәмам. Хәзер күчәбез. Күчәбез сигездән беренә. Шул ук дәрескә кертеп җибәрәбез моны. Сигездән бере. Сигездән бер өлеше, сигездән бер өлеше шулай язабыз. Бу хатын өлеше. Әйе, хатын өлеше. Бүтән бу сигездән бере дигән доляны бер кем дә алмый бүтән. Бу сан билгеләнгән сигездән бере. Иллә мәгәр хатынга гына, ирнең хатыны гына, ирнең хатынына. Бик җиңел истә калдырырга моны. Сигездән беренә лаеклы була хатын шул очракта, әгәр дә ирнең балалары булса. Иренең балалары булса, иренең балалары булса, бу хатыннанмы яки башка хатыннан балалары бар аның, әй бит, все. Ул очракта хатын иреннән калган малның сигездән берен ала. Сигездән берен ала. Тагы бер кат, кайчан ала сигездән берен? Иренең балалары булса. Әйе, иренең балалары булса. Мисал китерәбезме? Так. Ир-ат үлде, хатыны калды. Хатыны калды. Әйтик, әнисе калды. Әнисе калды. Ну, монда әнисе безне э, кызыксындырмый. Чөнки без кем турында сөйләшәбез? Хатыны турында. Әйе. Һәм әнисе Да. Әнисе түгел. Әйе, монда бит, монда бит балалары булса дип яздык. Кызы, мәетнең кызы, яра тагы бер кызы. Димәк, ике кызы, әйме? Менә бу мәсьәлә, мәсьәлә. Хәзер карыйбыз. Ир үлде, ире вафат. Ире вафат. Хәзер карыйбыз мәсьәләгә. Монда инде теге 25 мирас арасын, э, варис арасыннан монда ике генә кеше. Әйе. Икесе дә кем? Икесе дә фарызлар. Хәзер карыйбыз. Хатыны күпме ала? Сигездән берен ала. Ни өчен? Чөнки мәетнең балалары бар, ике кызы калган. Монда э, теге сорамагыз монда, ә улы булса тагын, әйме? Вот, все булды. Ике кызы. Менә хәзер без карыйбыз. Теге үткән дәрескә, э, хәзер монсына э, әлбәттә теге үткән дәресне искә төшереп алсаң ярый. Хәзер без үткән дәрестә кызына күпме дидек? Яртысы дидек. Яртысы дидек. Нәрсә булса? Ике шарт белән, әй бит. Кыз ике шарт белән ала. Аның белән бер туган кыз булмаска тиеш. Бер туган кызы бармы монда? Не, сеңлесе бармы? Бар. Һәм э, абыйсы булырга тиеш бит, э, абыйсы булмаска тиеш бит инде яртысын алыр өчен. Абыйсы бармы? Юк. Но монда ике кыз бар. Ике шартның э, берсе үтәлми монда яртысын алыр өчен. Без инде монда күчтек хәзер әзрәк. Башны эшләтер өчен генә. Ярар. Кызга бу очракта күпме? Әйе, икедән өч өлеше. Әй, өчтән, өчтән ике өлеше. Әйе, өчтән ике өлеше кала. Хәзер ярар. Менә хатынына сигездән бере булды. Сигездән бере булды. Өчтән, э, монда, монда нинди хәзер мәсьәлә? Монда инде без ул мәсьәләне әле узмадык, ярар. Без ул мәсьәләне узмадык. Димәк, ярар, монда шарт үтәлде. Кызлары бар. Өчтән ике өлеше. Без әле анарга барып җитмәдек. Шулай бит. Аны өйрәнмибез әлегә. Димәк, сигездән бере хатынына, чөнки аның балалары бар, ә ике кызына Алда киләсе дәресләрдә уза торган тема буенча, бусы ике кыз булгач инде, малның өчтән ике өлешен кыз, кызлары ала. Все бетте. Кызлары, әйе, ике кызы үзара бүлешә. Өч кыз булсалар да, дүрт кыз булсалар да, димәк, шарты шушындый, кыз бердән артык, э, ике булса, икедән күбрәк булса, алар үзара бүлешәләр э, малның өчтән ике өлешен. Менә бу җәмәгать шушылай эшләнелә инде. Ләкин әле без монарга әле килеп җитмәдек. Әле бусы безгә кагылмый. Әгәр дә Әгәр дә менә монда бер генә кыз булса, бер генә кыз булса нәрсә була? Әйе, яртысы. Монда димәк, үткән дәрестәге безнең шарт үтәлде. Яртысы э, кызга бирелә фарыз буенча һәм фарыз буенча шул хатыны сигездән э, үлгән кешенең хатыны э, сигездән берен ала. Менә бу җәмәгать шушылай. Без сезнең белән өч фарызны уздык. Өч фарыз. Безнең алда кала, иншалла, аннары өчтән бере, өчтән бере кала. Өчтән икесе кала һәм алтыдан бере кала. Менә без шушылай иттереп фарызларны өйрәнеп бетерергә тиешбез баштан. Менә без э, Менә безгә Аллаһ Тәгалә намазларны фарыз иткән бит инде. Бар фарызлар, бар сөннәтләр. Менә гел сөннәт укып ятасың. Ниятлисең дә сөннәт укыйсың, ниятлисең дә сөннәт укыйсың. Фарызларны укымыйсың. Сөннәтләр кабул буламы? Булмый. Менә нәкъ шуның кебек баштан без фарызларны өйрәнергә тиешлебез. Фарызларны. Чөнки без хадисне уздык. Э, җәмәгать э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең э, шушы 40 хадис китабыннан 43 нче хадис бит инде ничек килә? Әл-хику әл-фараида би әһлиһа фарызларны тиешле кешеләренә тапшырыгыз ди. Менә шушы доляларны дүрттән бер, дүрттән берен, яртысын, сигездән берен һәм башкаларны ияләренә тапшырыгыз ди. Хәзер әгәр дә аларга инде тапшырган вакытта мал бетсә, калганнарына калмый. Әгәр дә фарызларны бүлгәннән соң әле мал калса, мәетнең иң якын ир туганына тапшырыгыз ди калганын ди. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм шушылай дип әмер иткән. Шуңа күрә шушы Алла иншаллаһ алга таба мирас дәресләрен шушылай дәвам итәрбез. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да зиһен тел ачкычлары насыйп итсә иде. Хәзер